Халит Собанович, исәнмесез? Хәерле көн. Халит Собанович, менә Татарстанда соңгы 6 айда тышкан бизгәге авыру белән ширләп китүчеләр саны 2 тапкырга арткан дип әйтәләр. Менә моның сәбәбе нидә? Монда берничә факторлар бар дип уйлыйм. Беренчедән, иртәнге яз, тышканнар иртә уянды. Икенче сәбәп безнең җимгыятебездә иң киң таралган бу природдан чыгу инфекция һәм периодик biz күзәтәбез үсеш бу чирнең ГПС белән. Тышкан бизгәге авыруы нәрсәсе белән куркыныч? Мәсәлән, вакытында дәвалана башламасаң, яисә инде табиб дөрес диагноз куймаса, менә аның нәтиҗәсе нинди булырга мөмкин? Бер яктан быер бу мишень иң зур зыян күрәм бу орган быер. Булырга мөмкин острое повреждение почек. Икенче яктан геморрагический синдром булырга мөмкин. Кровоизлияние булырга мөмкин, кровотечение булырга мөмкин. Әүле очраклары буламы? Үлем очраклары бар, ләкин алар бик аз. Ләкин әйтергә телим, бу авыр формалар булырга мөмкин, нәрсә белән алар бәйләнешле, төрле хроник чирләр булырга мөмкин кешеләрдә. Халит Собанович, һәркем бит инде үз организмын үзе белә. Менә тышкан бизгәге авыру башка чирләрдән нәрсәсе белән аерылып тора. Менә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Беренче көннәрдә бик охшаш билгеләр ОРЗГ. Температурасы күтәрелә, баш авырта, бил авырта, тамак авырта. Шуңа күрә ОРЗдан аерырга бик кыен була. Амына кайдыр иш көннән соң быер авырта башлый, бил тагыннарак авырта башлый, сидек кими. Зрение белән проблемалар булырга мөмкин. Томан күз алдында күзәтелә кайсы бер кешеләрнең. Тышкан бизгәгеннән саклану чаралары бармы? Һәм гомумән кеше авыртып киткән икән, аннан бу чирне башкалар да йоктыра аламы? Кешедән кешегә чир тарамый. Табигатькә чыкканда санитар кануннарын кирәк үтәргә, кулларны еш җуырга, бигрәк тә ашарга алдыннан суны кирәк кайнатырга, ризыкларны җуырга һәм термический обработка үткәрергә. Халит Собанович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Артмагыз, сезгә рәхмәт. Уңышлар сезгә.